29 гимназия Шайтан тояқлары. Сәлем ГЦТ залы. Сіздің алдығызда 29 гимназияның Шайтан тояқлары командасы. Һәм дә инде барыгыз уйлыйсыздыр, не үшін біз шындай исем алғанбыз. Чөнки біз генә төнге 12-дән соң мунчага киргә курыкмыйбыз. Шайтаннар! Чөнки біз генә мунчага киргәннән соң шап-шап итәбез. Шайтаннар! Чөнки біз генә әти электропроводканы керткәндә выключатель белән уйныйбыз. Шайтаннар! Чөнки безгә генә шортлар сүзе комплимент булып шутлана. Шайтаннар! Һәм дә инде без генә билетларны 110 сумнан саттык. Бизнесменнар! Шайтан тояқлары командасы. Без башлыйбыз! Һәр кешенең үз теләген тормышка аштырасы килә. Күз алдына китерегез, мондый хәл класста булган. Руслан, күз алдыға китер, безнең укытучының мыйыклары булган булса. Сіз нәрсә күләсез? Юк, мин аңламадым, миндә нәрсә кызык әйбер бармы ни? Сіз нәрсә күләсез? Булды, җитте! Марат, тор! Шигырыңны сөйлә. И туган теле мотор төрәткән мен кемнең теле дөньяда күп нәрсә белдем. Син туган тел аркылы. Моның өчен мин сиңа 5лек куям дип уйлыйсыңмы? Юк, сез миңа 2-5лек куярсыз дип уйладым. Син нәрсә? Мишәрмәллә. Күз алдына китерегез, урамда. Син нәрсә? Бер нәрсә дә, син нәрсә? Мин дә бер нәрсә. Брат! Күз алдына китерегез, автошколада инструктор хатын-кыз булса, нәрсә булыр иде? Исәнмесез? Исәнмесез? Юк, тукта, син иң мөһим эшеңне эшләмәдең. Кара Ревгошта скидкалар бурыла иде. Анда бит двойная сплошная. 20%. Да ладно! Күрәзәше Җәмилә апа. Исәнмесез? Сәлам, Мәштүрхә. Әстәгъфирулла, минем исемне каян беләсең? Мин барын да беләм, күрше. Нәрсә булды синең? Сыерым югалды. Фотографиясы бармы? Әлбәттә, әлбәттә. Менә. Аның 2 мөгезе һәм койрыгы бармы? Бар иде, бар. Уникаль сыер. Уникаль, уникаль. Хәзер миңа аны табарга күкәй булышачак. Минеке бар. Юк, минем үземнеке бар. Күкәй Google. Машка сыер хәзер кайда? По запросу Машка сыр хәзер кайда? Ничего не найдено. Тагын транска кирергә кирәк инде. Му! Машка? Му! Синме бу? Му! Капканы ач, кайттым. Машка кайткан. Сезнең алдыгызда Шайтан тояқлары командасы булды. Ширет финал бара, йөрәгебез яна, алга таба барыйк, булганча көлдерик, шытык аны сөям, җаным тәне беләм, шайтаннар сәхнәдә, күрешербез киләчәктә. Рәхмәт, бик зур. 29 гимназия Шайтан тояқлары КВН командасы.